Тормыш алдыбызга көннән-көн яңа таләпләр куя, яшәешебезне дә һаман үзгәртәсебез, камиллеккә омтыласыбыз килә. Ихтыяҗлар арта бара. Илешлеләр дә булганнарын үз күзлегеннән чыгып бәяли, кайбер мәсьәләләрне чишеп бетерү өчен җитәкчеләргә мөрәҗәгать итә. Район җирлегендә даими рәвештә үтеп барган халык җыеннары җитәкче, белгечләр белән күзгә-күз очрашып, сөйләшүнең мөһим чарасы булып тора. Шундый очрашуларның соңгысы 26 август көнне район үзәгендә дәваханә янында урнашкан Хөдәйбердин һәм Октябрьнең 50 еллыгы урамнарына караган микрорайонда узды. Каралган сораулар арасында төп урынны республикада эшләп килгән уңайлы ихата программасында катнашу мәсьәләсе алды. Район хакимияте башлыгы Илдар Мустафин һәм Ярки авыл советы хакимияте башлыгы Рөстәм Әхмәдиев ихата территориясын төзекләндерү проекты белән җентекле таныштырды. Благоустройство дворовых территорий по программе Башкирский комфортный дворик буенча полностью шушы микрорайон Худайбердина кирәде. Без моңа хатын бит инде Ярки сельсоветында бит ел сайын 5-6 дворга асфальт салады. Икенче ел алайса шушыны вакламаска. Полностью шушы дворга кирәк эшне башларга иде. Монда без планлаштырабыз освещение койга, расширение автостоянки, плюс детский игровой комплекс. Спортивный. Шундыйрак планда. Сезнең монда беренче өчен сезгә таныштырырга без килдек. Безнең самый больной вопрос бу микрорайонда. Худайбердина 5/2, то есть сироталарның домы. Анда 3 ел инде минуттан 3 ел буена обещаем, 3 елдан да артык түздек. Мы килосильно обязательно монда салабыз. Шушы домкырдан башлайбыз асфальт һәм стоянкасы белән. Менә безнең 5/2 йорты, дальше бурылабыз безнең яңа салынасы йорт. Монда электр авария Худайбердина 5/1 агач йортны хәтерләйсез бит инде. Мусорный контейнер расширить. Шул йорт алдыннан асфальт салып, полностью менә шушы йортларга тоташтырып куябыз. Вопрослар бар уличное освещение да бу баганаларны күчерәбез, ишкәрәк утыртабыз. Ни өчен дигәндә безгә стоянка кирәк. Самое интересное, монда күп халык турайды, детский игровой комплекс. Без планлаштырабыз, шушы яңа төзеләсе йорт каршысына. Биредә яшәүчеләр үзләрен борчыган мәсьәләләрне күтәрде, башкарылган һәм планда торган эшләр уртага салып сөйләшенде. Бигрәк тә халык көн күреш калдыкларының контейнерлар мәйданчыгын төзекләндерүне сорады. Анда сукмак салырга, мәйданчык артында агып яткан Ачы елгасына таба чүп таралмаска койма тотырга кирәклеген белдерде. Әйткәндәй, бүгенге көндә 11 күп фатирлы йортны үз эченә алган микрорайонда киләчәктә тагы яңа 2 йорт төзеләчәк. Шуның берсе авариялы торакта яшәүчеләр өчен. Төзелеш эшләре агымдагы атнада ук башлана. Инде хатаны уңайлы, төзек һәм ямьле итү буенча эшләр киләсе яздан старт алачак. Алина Хадимуллина, Ринат Хадимуллин, Илеш телерадиокомпаниясе.